Озан Дәүләт консерваториясы, Татарстан композиторлар берлеге, Дәүләт симфоник оркестры. Бұлар барысы да аның җитәкчелегендә төзелгән. Ул республикабызның музыкаль сәнгатенә ныклы нигез салып калдырган шәхес. Мен 20-нче гасыр урталарында татар музыкасындагы һәр яңалык, һәр үсеш аның исеме белән бәйле. Депутат, ректор, профессор, 30 елга якын композиторлар берлеге рәисе. Шул ук вакытта зур мирас калдырган иҗатчы да. Кыскасы, бүгенге тапшыруыбыз күренекле композитор Нәҗип Гаяз улы Җиһановка багышлана. Исәмсез, эфирда мәдәният дөньясында тапшыруы. Татар сәнгатенең күренекле шәхесе Нәҗип Җиһанов 1911 елның 15 гыйнварында Уральск каласында дөньяга килә. Яшьли ятим калган малайның балалык һәм үсмер еллары балалар йортында уза. Булачак композиторның музыка белән кызыксына башлауы да нәкъ шушы елларга карый. Ноты белмәсә дә кайдадыр ишеткән көйләрен рояльдә уйнарга өйрәнеп, 13 яшендә ул инде кинотеатрда пианист булып эшли башлый. Шулай да җитди музыка белән Нәҗип Җиһанов бары тик 1927 елда Казанга килгәч кенә таныша. Опера һәм балет театр спектакльләрен карау, классик концертларга йөрү аның күңелендә композитор булу теләген уята. Ул бөтен көчен салып музыка грамотасына өйрәнә. Бер елдан соң Татар сәнгать училищесының студенты булып китә. 1931 елда Нәҗип Җиһанов Александр Ключеров киңәше белән Мәскәү консерваториясе каршындагы техникумның композиторлар әзерләү бүлегенә укырга керә. Аны тәмамлагач консерваторияның 3нче курсына алына. Нәкъ шушы чорда булачак композитор үзенең тормышында зур роль уйнаячак Муса Җәлил, Әхмәт Фәйзиләр белән таныша. Беренче симфония тәүге романсларын яза. 1939 елда ул яңа иҗат ашкынулары белән Казанга кайта. Шул елны композиторның диплом эше булган Качкын операсы Татар дәүләт опера һәм балет театрында куела. Тагын 2 елдан соң Муса Җәлил белән берлектә язылган Алтын чәч операсы да сәхнәгә менә. Соңрак Нәҗип Җиһанов әлеге опера өчен Сталин премиясын алачак. Шулай ук тагын 6 опера, 3 балет, күп төрле симфоник һәм классик әсәрләр, җырлар язачак. Студиябызның бүгенге кунаклары Нәҗип Җиһановның замандашлары, укучылары, аның белән аралашкан иҗади илемтәдә булган шәхесләр. Исәмез, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн. Саран гына җөмләләр белән кыска гына видеосюжетта Нәҗип Җиһанов кебек шәхесне бик бәяләп, тасвирлап та бетереп булмый. Менә сез аның белән аралашкан кешеләр, беренче чиратта ул сезне нәрсәсе белән җәлеп итә иде? Аның хылкында, фигылендә, гамәлләрендә нинди кызыклы чалымнар бар иде? Ул мен нинди кеше булып күз алдыгызда тора? Сәгыйть абый әйтәгез. Ул менә минем күз алдымда бик таләпчән кеше, бик тырыш эшләй торган кеше. Көн сайын ул теге иртә белән торып, фортепианода бер 5-6 сәгать уйнамаса, ул эшкә килми торган иде. Бик каты критерий менә аның таләбе шулай югары иде. И бездә дә укытучылардан да шуны бик таләп итә торган иде. И ул яктан ул бик усал кеше бер караганда име. И без теге аңа карап эшләгәндә дә менә аннан теге үрнәк алып эшли торган идек. Менә ул шуның белән минем истә калган бигрәктә. Бик күп кырлы иҗади кеше бит инде, үзегез беләсез. Безнең татар профессионал музыкасына нигез салучылар гына берсе түгел инде, ул Сайдасов белән бергә. Ул безнең татар профессионал сәнгатен чит илләргә, Европага, бөтен дөньяга күрсәтерлек дәрәҗәгә җиткән. Сәгыйть, без әле аның хылкы турында сөйләшә идек. Менә Зилә Даяновна аның әле студент вакытында ук аның операсында Алтын чәч ариясын җырлаган дип беләм. Шулай, Нәҗип Гаязович минем өчен бик зур шәхес, һәм дә минем язмышымны хәл иткән кеше ул. Менә кичкенә кызда 18 яшьлек ул ниндидер нәрсә күргән, ки әллә күп елларга алдан күрә торган кеше. Анасын кеше буларак та аны әйтәләр усал дип, аның усаллыгы мин бер дә күрмәдем. Чөнки без аңа студентмы, укытучымы, студент вакытында ук аның эш кабинеты гел ачык иде. Аңа керергә
мөмкинчелек һәр кешегә бар иде, ул ачык кеше. Нинди проблема булса, ул аны шундук сиңа әһәмият биреп шулай эшләй иде. Үземне бәхетле дип саныйм, чөнки аның белән күп аралаштым. Хәтта соңгы спектаклендә, Уфада булган спектаклендә җырладым. Менә аның бөтен язмышы, бөтен иҗаты минем күз алдында үткән шикелле, чөнки ел сайын аның яңа симфонияларын тыңлый идек, студент вакытында ук, консерватория юлларында инде. Аның музыкасын без башкара идек, үзебезнең шундый дәрәҗәдә, студентлар дәрәҗәсендә. 6 яшьне инде шул вакытта ук җырлый идем мин. Мен уйлыйм, Нәҗип Җиһановны аңлар өчен бик югары зәвык кирәк кешегә. Ул бер гасырга алдан атлаган икән. Аның елдан-ел музыкасының әһәмияте, мен инде ничек әйтәм, артканнан арта. Менә еллар узган саен ул безгә тагын да кадерле, тагын да кыйммәтле. Кеше буларак ул бик йомшак кеше иде. Йомшак кеше иде дисез. Рафаэль абый, менә ул вакытта гомумән иҗатчылар шул кадәр радио белән тыгыз элемтәдә булган. Мөгаен сезнең дә хәтерегездә ниндидер истәлекләр сакланадыр? Әлбәттә, Татарстан радиосын композиторларыбыз эшчәнлегеннән һич аерып булмый. Шул исәптән Нәҗип Гаязовичның да Татарстан радиосы белән элемтәсе зур иде. Әмма ләкин башка композиторлардан аермалы буларак, Нәҗип Гаязович ул бер вакытта да үзенең ноталарын күтәреп радиога килмидер иде. Я аның әсәрләрен җырлый дип җырчылар киләдер иде. Я булмаса ул безне редакторларны үзенең кабинетына, я хәтта даже өенә чакырып таныштырадыр үзенең яңа әсәрләре белән. Менә шул исәптән аның менә Зилгәнсең сириннән, ана менә Зилә ханым җырлый торган Туган җирмә дигән җырларын беренче мәртәбә минемчә миңа насыйп булды тыңларга, һәм ул әле хәтта сырыйдыр, бу җырны кайсы җырчыбыз башкарыр микән дигәндә, әлбәттә аның күптән билгеле инде аның ниләре башкаручылары, шул ук Зилә ханым, шул анда Илһам Шакиров һәм башкалар, әмма ләкин ул шундый ни кеше иде ул. Хәйләкәр кеше иде ул. Менә редактор аның әсәрләрен җырларлык, башкарырлык җырчыларны һәм башка кешеләрне беләме, юкмы, фикер йөртә аламы дигән сорау үзеннән генә шундый куя торган иде. Без аның белән әйтәм бит, аның кабинетында да очраштык, чөнки ул үзе чакырып аладыр безне. Менә радио редакторлары рәхмәт ишетмәдек инде без гомер буе шунда эшләп. Безгә төрле ниләр, канәгатьсезлекләр ишетергә туры киләдер. Кайберләр инде менә шул редакция эшчәнлегеннән безне аз бирәләр, безгә гонорар бирмиләр, безгә фәлән, безгә тегән дигән шикаятлар язалар Нәҗип Гаязовичка. Ул безне чакырып укытадыр ул хатларны. Кайберләрен укымыйча да әйтә аладыр. Нәҗип Гаязович бу хат миңа таныш, чөнки бunda әле яңалык юктыр инде. Фәлән тегән дип әйткәннән соң ул миңа хәтта анекдот кебек үзенең тормышыннан кайбер әйберләрне дә сөйлидер. Мәсәлән, менә ди, минем йөз дустым бар ди. Шул йөз дустым минем белән исәнләшәләр, минем белән хәлләремне сорашалар, миңа исәнлек, саулык телиләр, минем уңышларыма шатланалар. Әмма ләкин эштән генә алар күптән инде минем үлүемне көтеп йөриләр дидер. Бер генә кеше минем өчен борчыладыр, ул да булса үзем дидер иде. Шундый гаҗәеп кеше иде ул, гаҗәеп кеше иде. Әлбәттә, менә чәршәмбе көннәрендә бит инде Союз язучы композиторлар берлегендә яңа әсәрләр тыңлау дигән бик күңелле, бик нәтиҗәле шундый бер иҗади очрашу үтәдер иде. Нәҗип Гаязович үзенең коллегаларының әсәрләренә игътибар белән тыңлыйдыр. Бер вакытта да үзенең фикерен әйтергә ашыкмыйдыр иде. Башкаларны тыңлыйдыр. Әгәр дә инде аңарга берәрсенә берәр төрле тәкъдим дә булмаса, берәр эшлекле тәкъдим эшлисе килсә, менә шушы утырыш беткәннән соң аның белән икәү генә калып, менә шулай дигән үзенең фикерләрен белдерә торган гадәте дә бар иде. Узын сүзен кыскасы, Нәҗип Гаязович турында бик төрле фикерләр әйтергә мөмкин. Әмма ләкин менә безнең тапшыруның алып баручылары әйткәнчә, Нәҗип Гаязович ул беренче чиратта татар халкының киләчәге өчен, музыкаль дөньясы өчен, музыкаль байлыгы өчен кайгыртып яшәгән шәхес була алды. Шуңа күрә
Зөлфира ханым менә микрофонга үрелгән иде, Рафаил абый. Мин шул фикерне дәвам итәсем килә. Чыннан да ул киләчәк турында бик кайгырды һәм менә сез сорау бирдегез, нинди ул кеше иде. Менә минемчә ул бик романтиклы шәхес иде. Ул бик шундый хыяллы шәхес иде. Менә бала чагын күргәник, ул инде балалар йортында үткәрде. Шулай ук анда ачлыкта, ярылыкта, Әле аңа балалар йортына килеп эләккәнче дә күпме михнәтләр күргән икән. Күргән, ул бала. Ләкин ул балалар йортында да музыка турында хыялланды. Мин бала йортынан чыккач, музыка уку йортына керәм дип уйланды. Шулай ук ул бала йортынан чыккач, кая барды? Ул үзенең иптәше белән Иван Павлов, аның бик шундый якын иптәше иде. Аның малайы Иванга да исемен бирде. Шул Иван Павлов хәтере белән инде. Алар бардылар Саратов консерваторияга керергә дип. Әлбәттә, аларны кабул итмәделәр, чөнки белемнәре дә юк иде, музыкаль белемнәре юк инде, сезгә баштан мәктәп укуга керергә кирәк диделәр. Һәм ул Казанга килде инде, шул 28 елда. Яшьтән үк музыка турында хыялланды. Һәм инде консерватория бетергәч, Казанга кайткач, Казанда оркестр булырга тиеш. Ул 38 ел оркестр татар музыкасын башкарырга тиеш. Безгә зур шәхесләр, музыка зур бик шәхесләр килергә тиеш. Алар матур залларда, алар зур оркестрларда үз музыканы тыңларга тиеш дип хыялланды. Зөлфира ханым, әлбәттә инде бу турыда да сөйләшербез әле без. Ләкин менә сез аның иҗатына гомумән зур игътибар биргән кеше. Фәнни ишегезне аңа багышлагансыз. Менә нәрсәсе белән җәлеп итте ул? Гомумән сез аның белән таныш идегезме үзегез? Әллә инде менә ничектер булган материаллардан гына өйрәндегезме аның иҗатын? Юк, мин аның белән таныш идем. Һәм бу да бик шундый күп нәрсәне күрсәтә торган мисал. Без аның белән таныштык Мәскәү консерваториясында, мин анда укыдым. Һәм минем диплом эшем Нәҗип Җиһанов әсәрләрегә багышланган иде. Мин аңа шалтыраттым, Нәҗип Гаязович, сезнең белән очрашырга иде. Минем сораулар бар, иҗатыгыз турында, тормышыгыз турында. Шул ук ул иртәгә ук очрашырбыз диде. Ул Мәскәүдә шул көннәрдә булды. Без очраштык. Искитәрлек, ул Зилә Даян да әйткәне, ул студентларга, ул музыкантларга, җырчымы ул булачак, пианистмы ул, композитормы, бик зур ихтирам белән. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле менә аның очрашулары өчен дә, һәм берничә ел дәвамында без менә шулай. Менә бу хатирәләрнең дәвам итүен Илдус әфәндедән без таләп итәбез, чөнки сез бер ел аның белән композиторлар берлегендә эшләгәнсез, шулай бит. Менә бу хезмәттәшлектән калган тәэсирләрегез белән бүлешсәгез иде. Мин уйлыйм, менә әгәр ташны суга ташласаң, шуннан дулкыннар китә, тибрәнеш китә. Нәҗип Гаязович та безнең мәдәнияттә менә шушы дулкын чыгарушы бердән-бер киң карашлы, киң сәләтле, үзенчәлекле шәхес дип саныйм. Мин әлбәттә композиторлар берлегендә җаваплы сәркәтиб булып эшләдем. Мин ул вакытка, вакыйгаларга хәзер катнашмас идем. Әле вакыт узмаган, кайтырбыз аларга. Әмма Нәҗип Гаязовичка бәя бирүдән дә мин баш тартам. Юк, монда бәя бирү түгел әле. Менә гомумән ниндирәк кеше булып сакланган. Менә мин Искәндәр турында мәсәлән әйтәм, ул Кырыста, Шаянда. Менә әле без шулай ук әйттек, Зилә ханым әйтте, йомшак дип, кемдер кырыс, җитди, таләпчән. Менә сезнең өчен ниндирәк иде ул? Менә Савит әфәнде дөрес әйтте сүзләрне, шуның өчен мин кабатлап кына әйтергә була. Чынлап та ул бик тырыш кеше. Гаҗәп. Ул вакытта ул эшләгән эшләрне менә без әле төшендергә тиеш, өйрәнергә тиеш. Әле күпме генә булса да үзебезнең шунда өлешендә саклап калырга тиеш әле башта.
Үстере алырбызмы? Ансы инде бик сорау. Менә бу сорауларны без әле тапшыру дәвамында куярбыз, хөрмәтле кунаклар, әйдәгез әле бу урында тукталып, бер видеоязмага күз салыйк. Шуннан да телевидение фондында сакланган иң истәлекле язмаларның берсе. Шуннан да кайчан күрер идек әле без Нәҗип Җиһановның үзен. Шулай бит, менә без мәсәлән, аның белмәгән кешеләр. Гомумән Нәҗип Җиһановның шәхесе турында сөйләшә башлагач, әлбәттә инде Нәҗип Җиһанов һәм аның замандашлары. Менә бу иң четерекле, иң бәхәсле темаларның берсе бүгенге көндә миңа калса. Вакыт узган саен әлбәттә инде ниндидер күренешне, аерым шәхесне бәяләү авырлаша. Ләкин менә сез әле аның замандашлары, аны күргән, аралашкан кешеләр бар. Шуңа күрә ниндидер бәя биреп тә булыр бәлки. Әйдәгез әле менә шушы темага кагылышлы сезнең фикерләрне ишетик. Гомумән менә бу четерекле тема турында уйлангансыздыр бит. Аның хакында бит менә кайбер замандашлары әйтәләр иде, үтә кырыс, күпләр өчен музыка дөньясына юл ябучы иде диючеләр дә бар. Ә сез монда аны йомшак кеше дип тә әйттегез. Гомумән моның кайсы хакыйкатькә туры килә? Мин әйтеп киткәнем инде. Ул таләпчән кеше бик. Аның таләбе, критерии бик югары. Әгәр дә ниндидер музыкант, ниндидер композитор үзенең эшен теге әле яңа гына башлаган үзешчән дәрәҗәсендә күрсәтә икән, ул аңа әйтә, ул андый кешегә теге каршы килә торган. Син үсәле, укы, язуыңны арттыр дип. Шуңа күрә менә аның таләбе югары булу сәбәптән ул күп кенә композиторларга кайчакта теге критик карый торган, менә аларга теге ниләр каты сүзләр әйтә торган. Салих Сәйдәшев, Фәрит Яруллин, аларны бит мәсәлән әйтеп булмый. Менә нәкъ аларга бәйле бит менә шушы бәхәсләр. Әлбәттә, без менә мин бик яхшы тапшыруга әзерләнгәндә Зөлфирә Якуповны чыгарган китапны карадым. Анда бик күп истәлекләр, хатлар. Бу китаптан чыгып, әлбәттә, бу бәхәсләргә нокта куярга вакыт дигән фикердә калдым мин. Фәрит Яруллинның хатларын укып карагыз әле. Шул хәтле ул хөрмәт иткән Нәҗип Гаязовны. Мин сезнең белән дуслыкка горурланам. Мин шундый кеше белән дус булуыма бик шатмын дигән аның сүзләре. Ул бит аны бик зур хөрмәт иткән. Алар бик якын дуслар булганнар. Алар арасында теге мен алар арасына теге дошман икән кертү менә ул гайбәт сүз дип. Мин Нәҗип Гаязовичның укыдым хатынына Мәскәүдә консерваториядә укыгандагы хатларын. Аны Иван Нәҗип улы Җиһанов чыгарган иде ул китапны. Созвездие Жиганова дигән китап. Менә анда аның кайбер бик күп күренекле татар
сәнгатькәрләренә, композиторларга бүгенге көндә без аларны профессионаллар дигән, аның шундый кинаялы сүзләр яза ул, шундый шул исәптән анда бар сүзләр Фәрит Яруллинга кагылышлы да, Сәйдәшкә кагылышлы да бик күп. Кайбер кешеләр, чөнки үз кулы белән язган хатлардан карап та без әле бит хөкем йөртә алабыз. Менә шуңа күрә бу бәхәсләр шуңа күрә бик тынып бетмәс кебек тоела миңа. Менә Зөлфия ханым сезгә кирәк. Мин дә әйтермен, бүтәннәре дә мин уйлыйм. Менә Фәрит Яруллинга килгәндә бер генә факт. Менә 50 елларда Шүрәле балеты ул Власов һәм Фере аны әзерлиләр композиторлар, Мәскәү һәм Ленинград композиторлары балет өстендә эшлиләр, эшкәртәләр, яңарталар, сюжетында бераз үзгәртәләр. Һәм инде Союз композиторларының идарәсенә хат җибәрелә. Бу балетның авторлары Власов һәм Фере, һәм балетның исеме Али Батыр. Ни Шүрәле, ни Фәрит Яруллин исемнәре анда юк. Нәҗип Җиһанов Фәрит Яруллинның Шүрәле балеты өчен 7 ел Россиянең язучылар берлеге белән шундый көрәштә булды. Андый хатлар бар, алар музейда да сакланганнар. Ул яза балетның исеме тик Шүрәле генә булырга мөмкин, һәм аның авторы тик Фәрит Яруллин гына. Ни өчен авторлар Фәрит Яруллинны ничектер чәткә калдырлар? Фәрит Яруллин ул балетны клавирда калдырды. То есть ул оркестровка, аны эшле ничегенде Әзерләп бетермәй. Әзерләп бетермәде. Клавир. Ну, менә бу микрофонга сөйләп микрофонда. Вот. Аны әйтәм бит, Власов һәм Фере бик көчле ныклы итеп үзгәрттеләр. Вот. Һәм шул көрәшү Фәрит Яруллин исеме өчен ул шул 7 ел буена дәвам ителде. Һәм без инде хәзер беләбез, Фәрит Яруллин Шүрәле. Андыйда хәл булуы мөмкин иде Али Батыр. Менә инде безнең тапшыруыбызның яртысы тамамланып килә. Әле сез бер сүз дә әйтмәдегез. Гомумән менә бу турыда уйлаганыгыз бармы сезнең? Менә бу замандашлары Нәҗип Җиһанов арасында булган бәхәсләр ни дәрәҗәдә гомумән аларны кузгатып туру кирәкме бүген? Бүгенге безнең әңгәмә ул bir yolga kirdi, bir cipke beylendi. Dürüstten de o şahıs bularak bir yaktan o şimdi yumuşak, şimdi mülayim kişi min 44. yılını bana Rafail Zaripoviç biri de İlyasov o radyo bizden vakile min radyodan soğuş vaktinde bizning so'g'ishda qatnashuvchilar bilan skripkada o'ynagan edim. Men anda muzika maktabida o'qigan edim. Shu studiyadan chiqqanda Najib Gayazov qarshi kelib chiqdi. U meni boshdan siypadi da, "Oy, o'g'lim" deb, "Mana shunday balaqayim" deb, shunday yog'ida mana shu ko'ngilda qoldi u. Ondan so'ng ular mening ati bilan do'st bo'lib chiqdilar, yashdoshlar. Ati tat proyektning bosh injenyeri edi. Konservatoriya ochilganda 45-yilni Onlar госпитальны уку максатлары өчен эшкәртергә ышандырдылар. Шуңа күрә Марат әфәнде, әлбәттә мин сезне бүлдерергә мәҗбүрмен, чөнки менә сорауга җавап бирсәгез иде. Менә бу турыда уйлаганыгыз бармы? Гомумән аның турында әйтәләр, имеш, менә ул менә үзенә карата Сезгә карата мөнәсәбәттә мәсәлән бу чагылдымы? Siz de bir muzikant kişi. O öz vakti kişisiydi. O vakitte katlavlı yıllar dersten de bizning siyasette olgan şu hilaflıklar, lekin milletçilik degan narsa o her kişi için o xatar idi, xatarsi. Onun için ko'pmi xalq, ko'pmi bizning şahslar halak buldular. Men xatirlayım 76 yılını menga yüklediler konservatoriyada fakultet общественных профессий.
açıp jibərgə. Zülfira Yakubovna şu fakultetdə oxuyan idi. Onun proqramısını rastlara kirək idi. Programısında biz kirtkən idik milli fakultetini. Və həm şu proqramını asızlıqlarga özünün yazması bir şey. O elek partbüroga barıp күрсәтте. Анда партбюроның җитәкчесе ул вакытта Тажик Гизатның улы Казбек Тасевич иде. Ул әйтте, бу сәяси түгел, ул бәдәфә. Шунда Нәҗип Гаязов үзенең кул куйды. Менә шул ул менә партбюрога ышандырып, партбюро аның хәлитүннән соң менә шулай кул куйды. Ул бик сак кеше иде ул. Ләкин шул вакытта ул безнең милләтебез өчен опералар, симфоник оркестрлар, консерваториялар, нәрсәгенә бүгенге бөтен безнең чир аның белән хәзерләнгән. Мөхтәрәм җәмәгать, без монда ничектер кырыс сүз сөйли башладык та кырыс сүз сөйли башладык. Әйдәгез менә опера дип әйтеп киттек. Әйе, опера дип әйтеп киттек. Әйдәгез Алтын чәч операсының кино вариантыннан телевидение архивларында сакланган тагын бер видео язма карап узыйк. Әкиятне. Ata babalarının kanlı uşun alırışın baram yanına. Tınış kalıp kanı kıyılmasın, yalğız güreş için kılpayım, çıksın eyda şülmen yarına. Менә без җәмәгать татарда кино юк дибез, ә монда заманында нинди фильм төшереп калдырган булганнар. Баксаң, Нәҗип Җиһановның 100 еллык уңаеннан телевидение күрсәтсен иде кабатлап шулай бит. Әйе, моны һичшиксез күтәреп чыгарга кирәк булыр дип уйлыйм. Әмма менә әйдәгез бу Алтын чәч операсына кайтыйк әле. Сугыш елларында Казанга Михаил Гнесин килә һәм бу операны тыңлый. Аңа бик зур бәя биреп китә ул. Гомумән без Алтын чәчне татар классик операсының башлангычы дип йөртәбез, аның нигез ташы дип атыйбыз. Менә әмма классик әсәрләр бит алар вакыт сынавы аша узганнан соң гына чын-чынлап бәя алалар. Алтын чәч менә бүгенге көндә вакыт сынавын уздымы һәм ул дөнья классикасына янәшә куеп буламы? Менә Зөлфира ханым, сез музыка белгече буларак ничек уйлыйсыз? Ул чыннан да инде 41 елда сәхнәдә операны күргәч инде
билгеле булды. Ул безнең классик операсы, милли, безнең җәүһәребез. Мин килешә алмыйм, менә әсәре тугач, ул классик әсәре буламы, юкмы, билгеле түгел. Менә төрлечә була. Менә Кармен әйтик операсы чыкканда, ул провальный иде. Шулай бит премьерасы ул. Алтын чәч әлбәттә безнең милли опера классикабыз. Алтын чәч хәтле ул инде Куачкын операсында язды, анарсан Ирек операсында язды. Алтын чәч, соңрак Илдар, Түләк Суслу һәм башка опералар. Шулай да менә дөнья күләм классикасы янәшәсенә куярга мөмкинме? Мөмкин. Без күрәбез бит нинди дәрәҗәдә. Опера театры аңа алынмый. Беләсез, бүген без җыелганбыз, безнең Нәҗип Гаязов Жигановның туган көненә, 100 еллык юбилеена. Шуның өчен без инде аның иҗатын чагылдырырга тиеш һәм киләчәк буын аны белеп, ишетеп үсәргә тиеш. Дөнья күләмгә чыгарга ярыймы дип сорауга ул чыкты инде. Ул 90-нчы елында бөтен дөнья опера фестивалендә, Төркиядә уздырылган Төрки опералар фестивалендә ул иң югары бәя алган опера. Без аннан өзек күрсәтеп, Мөнир Якупов белән барып, аны инде искиткеч иттереп, шулай бәя алдык. Анда инде bütün булган төрки илләр килеп үзләренең операларын күрсәттеләр. Мен уйлыйм, ул Алтын чәч операсы һәм Җәлил операсы безнең горурлыгыбыз булырга тиеш, визит карточкасы булырга тиеш театрның. Аны бер дә курыкмыйча чит илгә чыгарып күрсәтергә кирәк. Менә сез бит дөнья күләм танылган операларны да төп партияларны башкарган җырчы. Менә милли операның үзенчәлеге нәрсәдә? Менә бәлки инде аерым алганда менә шушы Алтын чәч операсының үзенчәлеге нәрсәдә? Менә сез әйткәнчә, ул чын милли опера. Мин һаман да гаҗәпләнәм, ничек Нәҗип Гаяз Жиганов 24 яшендә менә шундый чын милли музыка язалган. Аның моңы дисәңме, аның динамикасы, аның матурлыгы. Аннан соң инде ул опера бит әкият менә шундый татарның бөтен булган матурлыгын да чагылдыра. Һәм дә татарның нинди көчле халык булу турында күрсәтә, бигрәк тә прологында инде. Җилдәян әйтеп китегез әле, быел бит без куярга җыенабыз опера студиясе. Без инде Нәҗип Гаязовның юбилеен матур итеп уздырдык консерваториядә. Аның Сабантуй симфониясе яңгырады беренче көнне, икенче көнне без студентлар көче белән романслар, җырлар һәм опералардан өзекләр күрсәттек. Мин уйлыйм, ул Нәҗип Гаязовка багышларга кирәк. Менә быелгы елны ул музыкасы ел буенча яңгырарга тиеш, һәм дә ул опера театрында бер дә шиксез узарга тиеш. Безгә килгәндә консерватория, без сентябрь аенда Алтын чәч операсын куябыз, Алла бирсә, Алла кушса, матур иттереп студентлар гына көче белән, оркестрда барысы да безнеке. Менә бу студияга зур рәхмәт әйтәсебез килә, чөнки халык җәүһәрләрен ул халыкка таныта. Менә опера театрыбызда аңардан үрнәк алсын иде, сездән үрнәк алсын иде. Инде менә опера турында сөйләшәбез, ләкин әлбәттә опералары танылган Нәҗип Җиһановның. Менә аның 2 балеты да бар. Менә бүгенге көндә бу балет гомумән нинди урында музыка? Менә Зөһрә һәм Инжери балетлары турында әйтеп үтәргә иде. Чөнки бу балетларны да менә хәзер бүгенге көндә чын зур милли музыкабызда лаеклы урын тапкан дип әйтеп буламы? Әллә алар ирәнчек балетлар булып кына калганнармы? Менә тагын Зөлфирә ханым сезнең. Чыннан да Нәҗип Жиганов турында әйткәндә күбрәк без опера һәм симфония турында сүз алып барабыз. Ә бит Нәҗип Жиганов ул 2 дә түгел, ул 4 балет авторы. Беренче балет Фатих аның, ул 43-нче елда язылган иде. Анарысын Зөһрә 3 актлы зур балет. Ул фактически Фарит Ирулиндан Шүрәледән соң 2нче милли безнең балетыбыз. Бик зур әсәр. Инде 70-нче елларда ул балет сюитасын эшләде. 2 легенда дип, 2 риваят аталган, 2 легенды. Һәм баштан ул 3 легенда булырга тиешие. Беренче легенда Зөһрә, татар легендасы, икенче легенда Инжери, Америка, Африка легендасы, һәм 3нче Кытай легендасы Сары Ләкләк.
Сары ләкләк, желтый аист. Но шул вакытларда Кытай белән безнең мөнәсәбәтләре бик шул үзгәрде. Кытай әсәрләре Кытай сюжетларында әсәрләр язылган бүтән сәхнәләреннән дә төште, әйтик, зур театр сәхнәсендә дә башкалардан. Һәм Нәҗип Җиһанов шулай дип уйлады. Мин инде аны сәхнәдә күрмәячәкмен. Шуңа күрә мин симфоник әсәрен әзерлим аның нигезендә. Шулай безнең симфоник новеллалар туды. Аның тагын, значит, кабатлы 4 балеты бар. Ну, эш әйтәләр, чөнки Фатих ул бик шундый әле аның уку этабында булган. Инде балет хакында сүз чыккан икән, әйдәгез Зөһрә балетыннан бер сюит тыңлап узык. Фортепианода Флора Хәсәнова. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сәгыйть абый, сезнең әйтер сүзегез бар иде булса кирәк. Менә сез хәзер без тыңлап киттек. Ул татар халык җырларын, көйләрен бик яхшы белгән. Үзенең бөтен әсәрләрендә дә ул татар халык җырларын кулланган. Бигрәк тә аның менә билгеле булган татар халык көйләренә сөйт. Анда Кара урман дисеңме, Уфа Шиләбе, анда Арча көе дә бар. Инде зилелүкләр, анда тәфсилләүләр, менә төрле бию көйләрен ул халык иҗатын бик яхшы белгән. И безнең бөтен әсәрләрендә кулланылган. Менә шуның белән ул безгә бик якын, чөнки без халык уен-кыралары кафедрасы. Илдус әфәнде, микрофонны тотып утырасыз. Менә без барыбыз да борчылабыз. Ничек кенә дөнья күләменә чыгарга дип, опера белән, балет белән. Моның юлы үзебезнең кулда. Мәсәлән, Федор Иванович Шаляпинның фестивале Алтын чәч белән башланса, һәм Нуриев исемендәге балет фестивале Шүрәле белән башланса, менә бу дөньяга чыгу дигән. Бу үзебезнең кулда. Моның турында безнең җитәкчеләр һәм опера театрының җитәкчеләре уйларга тиештер дип уйлыйм. Һәм уйларлар дип тә уйлыйм, менә сез әйткәннән соң. Классик музыка ул күбрәк әлбәттә зыялы тамашачы өчен тәгаенләнгән. Композитор исә халыкка барыбер дә җырлар таныта. Менә үзе исән чагында Нәҗип Җиһановның нинди җырлары халык күңеленә барып иреште? Рафаил абый. Нәҗип абый ул җырлар бик күп язмады. Бик каһәрләп санасаң да шул бер 20-гә якын җыры бар аның. Әмма ләкин алар арасында менә халык арасында киң таралган җырларын мин Зилгәнсең силиннән беләм. Менә Зилә ханым җырлаган Туган җиремә дигән җырын беләм. Аннарысын җырлыйм мин җырларымны дигән җыры бар аның. Анарын санап китү кирәк түгел. Алар бар һәм аларның менә байтак өлеше халык тарафыннан да җырлана дип әйтәсем килә. Менә Зилә Даянованың фикеренә кушылып, мин шуны әйтәсем килә. Ул бик дөрес әйтә. Быелгы елны Нәҗип Җиһанов елы дип атарга кирәк ди. Һәм бу бик урынлы булыр. Һәм бу сөекле композиторыбызга безнең тарафтан бүгенге заман җитәкчеләре тарафыннан бер ихтирам билгесе булыр. Аннан соң менә Нәҗип Гаязовичның шушы кадәр мирасы барлыгын әйтәбез. Мирасы бай булуын әйтәбез, әйме. Менә шушы көннәрдә аның Җәлил операсы
Жиганов иҗатының иң югары ноктасын тәшкил иткән Җәлил операсы яңгыраса, минемчә бик әйбәт булыр иде. Хәер, аның җырчылары хәзер инде менә Җәлилне җырларлык җырчыларыбыз юк кебек бит инде. Әмма ләкин менә ул спектакльне ничек тә булса халыкка күрсәтергә иде, тыңлатырга кирәк иде. Һәм шуның белән без бүгенге көндә Җиганов иҗатына, аның шәхесенә карата мәрхәмәтлелек күрсәтер идек. Рафаэль абый, сез әйткәнчә, теге җырчылар юк дигән сүзгә мин килеш алмыйм. Җырчылар бар, бик күпләр алар. Безнең консерваториядә талантлар, алар опера театрында юк. Кызганычка каршы. Кирәк вакытта опера театрыннан соң читтән дә чакыртып китерә бит ул. Мин дәвам итәм бу фикерне. Менә 15 январьда Нәҗип Җиһановның 100 еллык тулу уңаеннан Татарстан Республикасы президентының Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгате чыкты. Һәм ул анда Нәҗип Җиһановны бик зур бәяләде. Ул татар халкыбызның иң зур, иң бик улларның берсе дип әйткән иде. Чыннан да, менә быел Җиганов елы бик күп чаралар Нәҗип Җиһановка багышланган, бик күп әсәрләр күрсәтәчәкбез. Әйтик, менә Җәлил операсы, чыннан да бик көчле опера. Без аны хәтерлибез, сәхнәдә хәтерлибез. Ул бик кызык да, сюжеты буенча да, шундый батырлык, геройлык күрсәтү буенча да. Һәм быел менә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры Җәлил операсын күтәрәчәк. Алар аны июль айында тамашачыларга шундый концерт башкаруында калабыз. Чөнки менә үткән елны Җәүдәт Фәйзинең юбилее булды, бит. Без мөрәҗәгать итеп сорадык, алар әйттеләр, башмагым чыгачак диделәр. Менә Нәҗип Җиһановка килеп җиттек. Менә шул ук хәл булмасын иде. Юк, ул булмый. Ул чыннан да ул булачак зур тантана һәм театр сәхнәсендә Муса Җәлилне без ишетәбез. Ышанып калабыз. Һәм шулай ук бик зур бүтән дә чаралар әзерләнә хәзер. Инде башлап җибәрелде халыкара яшь композиторлар конкурсы. Аны консерватория мәдәният министры берлектә эшлиләр. Һәм ул конкурс апрель айында тәмамлана. Яңа әсәрләр татар композиторлар гына түгел, Россия һәм бүтән чит ил композиторлар да катнаша ул конкурста. Һәм ул беренче халыкара композиторлар конкурсы Нәҗип Җиһановка багышланган конкурс булачак. Һәм башкалар. Шулай ук фәнни гамәли конференция. Зөлфира ханым, менә бит әле Нәҗип Гаязович шушы Җәлил операсын язып, Җәлил образы аркылы татар халкы сатылмас, татар халкы менә үзенең милләтенә, диненә хилафлык кылмас дигән менә предательство дип безнең халыкка яла ягуны да менә читкә үтерде бит әле. Менә Җәлил операсын тыңлап, төрле милләт кешесе килергә, читтән килергә дә мөмкиннәр. Менә татарның нинди уллары булган икән дигән фикер бит әле бар. Менә бу операның катлаулы язмышы, ләкин инде бәхетле язмышы булсын иде, киләчәге дә булсын аның. Зилә ханым нәрсәдер әйтергә теләгән иде шикелле. Мин борчылам инде менә шул Җәлилне куябыз дигән Зөлфира Яковлевна. Доминганы чакырырлар микән дип утырам инде хәзер. Кемнәрне генә чакырырлар дип уйлыйм. Но әгәр дә Доминго безнең Җәлилне җырлый икән, без сөенербез. Килсеннәр бөтен Россия җырчылары. Бүгенге тапшыруда опера турында, балет турында, җырлар турында да сөйләштек. Әле бит Нәҗип Җиһановның иң зур мирасы симфоник әсәрләр, симфония өлкәсендә симфоник оркестрны булдырган иҗатчы. Ул ел сайын менә бу концерт ниндидер сезонын яңа симфония белән ашып җибәрә торган булган үзенең. Менә шуңа күрә аның теге симфоник әсәрләре дә иҗатында бик зур урын алып тора. Менә алар арасында менә шушы иҗатның тажы булырдай менә нинди симфониясын әйтер идегез? Бүген дә бәлки яшьләр уйныйдыр, аңа мөрәҗәгать итәдер.
Әлбәттә, икенче симфония, Сабантуй. Сабантуй Сабантуй. Анда үзебезнең менә милли бәйрәмне дә күрсәткән. Анда менә мин әйтеп киткәнчә халык җыры да бар, яшьлек җыры кулланылган. Анда бөтен яктан да менә ул безнең үзебезнең халкыбызның менә шушы Сабантуй бәйрәмен хас иткән нәрсә. Һәм шулай ук симфония хәтле ул берничә симфоник әсәрләр язган. Ул татар музыкасында беренче жанр үрнәкләре булганнар. Әйтик, татар халык көйләренә язылган Сөйте һәм Нәфисә увертюрасы, ул Намус операсына нигезләнгән. Шулай ук Кырлай поэмасы, ул инде Габдулла Тукайның әсәренә сюжет ягыннан нигезләнгән. Һәм башка симфоник җырлары бик матур. Фәкать халык көйләрендә генә тора. Шулай ук симфоник новеллалар менә Сарыләклек музыкасына нигезләнгән һәм башкалар. Чыннан да 17 симфония, ул бик зур мирас и бик зур хезмәт, Һәм Нәҗип Гаязович ул яшь композиторларга һәр ел шундый зур әсәрләр чыгарып үрнәк бирәдер. Менә шулай ук язучылар, композиторлар союзында яңа әсәрләр тыңларганда ул иң баштан үз әсәрләрен күрсәтәдер. Яшьләр өйрәнсеннәр, тырышсыннар, язсыннар дип. Менә әле безнең тапшыруны баштан кичереп утырам. Менә гомумән Нәҗип Җиһанов турында менә без аның шәхесе турында да бер тапшыру ясый алабыз. Шәхесе һәм чырдашлары турында да, инде айрым симфоник әсәрләре турында да. Әлбәттә, бүгенге сөйләшү бәлки тамашачыларга өстән кебегрәк тә булып тоелгандыр. Ләкин менә шундый нәтиҗә ясыйсы килә. Бүген ниндидер теләкләр, тәкъдимнәр әйтелде. Безне ишетсеннәр иде. Шулай бит? Юбилей елы ул менә бу мактауларга, ниндидер искә алуга гына корылып калмасын иде. Чыннан да ниндидер эшләр башкарылып, аның нәтиҗәсен күргә сынайды дигән теләктә калабыз. Һәм мондый әйбер, монда безнең бара әйеме, без Нәҗип Җиһанов турында нинди генә имеш-мимешләр ишетсәк тә, ул барыбер татар өчен күп эш кылган зур шәхес һәм милләтне милләт итүче кешеләребезнең берсе. Менә тагын бер сүз әйтеп китмәкче булам. 16 январьда аның 100 еллыгына багышланган концерт булды безнең Сәйдәшев залында. Бу концертта бигрәк күп балалар уйнадылар. Аның әсәрләре шул хәтле яратып уйнадылар, җырладылар. Алар теге шул хәтле яратканнар, аны менә минемчә шул концерттан соң аның әсәрләре әле үлмәячәк, яшәячәк, балалар уйнагачтан аның киләчәге зур дип әйтәм. Телевидениегә мөрәҗәгать шул аның әсәрләрен күбрәк пропагандаларга кирәк. Гомумән, әлбәттә, инде Нәҗип Җиһановның төп максаты да киләчәк турында уйлау булган бит инде, киләчәкне кайгырту. Рафаэль әфәнде. Бик дөрес әйтәсез, Гүзәл ханым. Чөнки Нәҗип Гаязович менә консерватория ректоры буларак, әле аның башка иҗтимагый, сәяси хәлләренә игътибар бирсәк тә, ректор буларак, ул сез әйткәнчә безнең киләчәгебез турында алдан уйлый беләдер иде. Менә бәләкәй генә бер факт. Консерваторияга музыка училищесының беренче курсын бетергән килеш Илһам Шакировны консерваторияга күчереп куйды. Укырга алды, бернинди формаль таләпләрдән Өстенрәк булып. Әйе. Икенче шундый случай, шундый ук хәл, менә Хадиша Гениятованы шулай ук училищеның икенче курсыннан консерваторияга алып укытып чыгарды. Менә дигән ике җырчыга тормышка юл ачты. Гомумән Нәҗип Гаязович менә Шамил Шарифуллин иҗатын бигрәк хөрмәт итәдер. Аның хор өчен язган әсәрләрен, гомумән аның әсәрләренә ул шул кадәр игътибар итәдер, аңа һәр төрле менә шартлар тудырадыр эшләргә. Әйтәсем килә, Нәҗип Гаязович ул үзенең өчен генә кайгырмады, үзе өчен генә кайгырмады. Ул менә сез әйткәнчә киләчәгебез турында уйлап, бик күп шундый файдалы эшләр башкарырга өлгерде. Рәхмәт, Рафаэль абый. Илдус әфәнде. 60 елларда безнең туган телебез бик шикләнгән иде. Минем шул елларда истә Нәҗип Гаязович татар кешесенә бер вакытта да чит телдә сөйләшмәде. Үзе безнең туган телдә сөйләшә. Менә шушы игътибарын мине ана бик сокландыра ди. Бүгенгеләренә дә шуны теләр идек, әйеме без? Хөрмәтле кунаклар, килүегез өчен зур рәхмәт. Әлбәттә, инде бу истәлекләрнең бик азыгына булды. Ләкин инде бу сөйләшүләр тагын да дәвам итәр әле. Инде без менә бу тапшыруыбызның ахырында
Илһам Шакиров деген сөз дә чыкты, аның исеме яңгырады, җырлары турында да сөйләшеп алдык. Менә бу тапшыруыбызга нокта куяр алдыннан аның бер җырына күз салыйк әле.